Мы рады приветствовать вас в Сультильском сельском доме культуры. Сегодня состоится молодежная игра КВН среди сельских поселений Илишевского района. Это вторая игра сезона под названием «Ах, какая женщина», посвященная Международному женскому дню. Сәхнәдә Үрмәт, Дөмәй һәм Сүлте авыл биләмәләре командалары чыгыш ясады. Жюри хөкеменә командалар 4 конкурс тәкъдим итте. Иң беренче һәр команда үзе белән якыннан таныштырды. Киноконкурста һәр команда үзенә охшаган кинодан үзек алып, сүзләрен кызыклы итеп үзгәртеп күрсәтте. Алга таба разминка конкурсы булды. Монда командаларга төрле темаларга кызыклы сүрәтләр тәкъдим ителеп, алар тиз арада кызыклы да, тапкыр да җаваплар кайтарды. Бу конкурста да һәр команда зирәклеген, юморга бай булуын күрсәтеп өлгерде. Иң соңгы музыкаль өй эше конкурсына да һәр команда ныклап әзерләнгән иде. Гомумән һәр чыгыш тамашачыларны рәхәтләнеп көлдерде, күтәренке күңел бүләк итте. Başta bir kızın sumkasını kararga kirek. Onun içinde şistata, paryadık eken, durmuşta da paryadık bula, bütün şisti bula. Anladın mı? Anladım ben. Var. Ne işlemedir bu yağı bitken? Oşalğan hürmesine bak. Hatterim kısılara. Yani bana kişiyle yok, miniyle mi? İser, bu bitmeyin sumka. Ну-ка стоять! Дамочка, әне сіздің автомобиліңізді алдында бір түрлі номер, артында екінші түрлі. Олда сотовый, ортта домашний. Әхиреттен сен нешік жұқлап кетесің ол? Мен сорақлар санайым. Сорақлар санайым? Нешіне? Филюс, хан башқала. Нәрсің. Мен кеше компьютер артында отырған едім. Қабді нәрсені оңладым. Немені? Компьютердің алдына отырға керек екенін. Менің бабай комик. Әстәғі нешік бұла ол? Комыға кетті. Һәр конкурсны жюри әгъзалары баллар системасы белән бәяләп барды. Урментовский сельсовет 50 баллов. Дюмейский сельсовет 52 балла. Сультинский сельсовет 57 баллов. Шаяннар һәм тапкырлар клубы уены язгы эш чорына тукталып торачак. Көз айларында яна тамашачыларны кызыклы уеннар белән сөендерүен дәвам итәчәк. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.